Халкыбызның мәгълүматымен булай дип үзгәртергә мөмкин булыр иде. Хөкемдарлар татарча сөйләшә дисәләр, ышаныгыз, тау күчкән дисәләр, ышанмагыз. Тау турындагысын әйтә алмыйм, күченгәнен күргәнем юк. Әмма Татарстан телерадио компаниясендә башланып китәчәк тапшыруда хөкемдарлар нәкъ менә татарча сөйләшәчәк. Безнең каналдагы яңа проект турында сөйләшергә бүген студиягә Россия юристлар ассоциациясе әһелләре Лилия Яфизова белән Әлфия Җәлилованы чакырдык. Хәерле көн, кызлар. Хәерле көннәр. Вакыт тауып студияга килгән өчен бик зур рәхмәт. Ләкин менә татар теленең куллану даирәсен арттырырга кирәк дип сөйләшкән вакытта шундый зур проектка тотыну ул батырлыкта таләп иткәнде. Менә кайдан уйлап чыгардыгыз мондый проектны? Чөнки без әйтәбез инде, татар теле гадәттә әнә шул җыр биюдә, уен көлкедә, әдәбият сәнгать өлкәсендә булырга тиеш, ә менә юриспруденция өлкәсендә аның безнең башыбызга килгәне юк иде. Татарча сөйләшә ала дигән сүз. Менә кайдан чыкты бу проектның башлангычы? Беренчедән әйтеп китәргә кирәк, хөкемдар ул реаль суд утырышын модельләштергән тапшыру. Бу фикергә безнең исполком председателе Тимур Геннадьевич Кокоха төшенде. Безгә тәкъдим ясап, без бергәләшеп уйлап, бу проектны чынга аштырырга уйладык. Россия Федерациясендә суд утырышлары рус телендә дә һәм шулай ук Россия Федерациясенә кергән субъектларның дәүләт телендә дә алып барыла ала. Элегрәк районнарда суд утырышлары татар телендә алып барылу бу гадәти хәл иде. Һәм без региональное отделение буларак ассоциация юристовның татар телен рәсми татар телен популярлаштыруда үзебезне эшләргә тиеш дип саныйбыз. Һәм менә шушы проектны башлап җибәрдек, шундый максатлар куеп үзебезгә. Проектны уйлап чыгарга була, ләкин аны гамәлгә ашыру өчен бит беренчедән партнерлар кирәкме? То есть гамәлгә ашыручылар кирәк. Менә андый кешеләрне таба алдыгызмы? Чөнки үзенчәлекле өлкә бит юриспруденция өлкәсе. Беренчедән бик зур рәхмәт инде ул ГТРК Татарстан Безнең телерадио компанияга. Сезнең телерадио компанияга, чөнки бу проектка ышанып, аны чынга аштырырга булдылар һәм бик күп объемны эшне алып бара инде безнең Конституционный суд. Аларга да бик зур рәхмәт, анда переводчиклардан, күмәк эше инде бу, күп кешеләрнең күмәк эше дип атала. Булай да менә шулай да әйтегез әле, монда артистлар уйнымы, монда юристлар уйнымы, ничегрәк? Чөнки үзәк каналларда күргәнебез бар, ошаганрак, монда юк түгел, менә ошаганрак нәйләрне тапшыруларны. Монда ничек сезнең? Безнең була инде бу очракта. Безнең тапшыруда без танылган артистлар һәм актерларны җәлеп итәргә булдык. Чөнки бу очракта тапшыруны карау аудиториясе киңрәк булыр сыман тоелды безгә. Безнең беренче тапшыруыбызны менә без инде төшердек. Анда безнең Татарстанның атказанган артисты Лилия Апамулыгалиева катнашты. Һәм Галиаскар Камал исемендәге академия һәм дәүләт театр актеры Ирек Кашапов катнашты. Без аларга шушы форсаттан файдаланып бик зур рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Без аларга социаль челтәрләр аша чыгып, тәкъдим иткәч, алар бик теләп риза булдылар, аларга бик зур рәхмәт. Һәм шуны әйтеп узасы килә, күп артистлар һәм актерлар бик теләп ризалашалар безнең бу тапшыруыбызда төшергә. Аллага рәхмәт, әлбәттә, ләкин бер үзенчәлек бар. Әйткәнемчә, бу бит барыбер телевизион тапшыру булса да, андагы терминнар, юриспруденция терминнары, алар катлаулы терминнар. Менә аларны тәрҗемә итүдә авырлыклар килеп тумадымы? Рәсми татар теленең үзенең спецификалары бар икәнен без сиздек, әйе. Ул гомумән инде нинди генә телне алсаң да рәсми тел ул авыр бирелә. Менә хәзер инде без 3нче сценарийны тәрҗемә иттек. Һәм һәрбер алдагы сценарий безгә җиңелрәк бирелә икән фикергә килдек, чөнки безгә инде әлбәттә безнең төп тәрҗемәчебез ул Конституцион суд тәрҗемәчеләре, аларның рәсми документларны татарчага тәрҗемә итүдә тәҗрибәләре зур, әйе. Һәм менә алар тәрҗемә итәләр, шуннан соң без юристлардан торган комиссия җыеп, шушы сценарий өстендә эшлибез булып чыга инде. Спецификалары бар, ләкин менә эшли алмаслык түгел, әйе. Һәм без
безгә үзебезгә бу проект бик ошый. Чөнки менә бу безнең эчендә рәсми татар теле ул яңалык дөресен генә әйткәндә, һәм без халыкта да шушы рәсми татар телен һәм гомумән татар телен шушы проектыбыз белән популярлаштырырга теләр идек. Аңлавымча, бу проектта артистлардан кала юристлар да катнаша икән. Аларны ничек ризалаштырдыгыз? Чөнки аларның да бит әле моңарчы русча барган булсалар, безнең сөйләшүебез дә бит инде хәзер бик үк татарча түгел дип әйтергә була. Менә ничек таптыгыз андыйларны ризалаштырдыгыз? Сырны ачып җибәрсәк, Әз генә булса да, дәгъвачы вәкиле һәм җавапчы вәкиле булып, без Әлфия белән уйныйбыз Сез дә уйныйсыз, Әйе, без үзебез дә чөнки юристлар. Шуңа күрә бу передачада без дә уйнарга булдык. Судьяга килгәндә инде ул безнең Конституционный судның аппаратның җитәкчесе, юридик фәннәр кандидаты, юридик факультетының укытучысы буларак Нуриев Анас Габдрауфович. Без анарга бик рәхмәтле, ул безнең проектыбызда. Һәм ул сүзегезне бүлдереп әйтәм, аның әнисе дә галимә, тел галимәсе һәм әтисе дә тел белгече. Шулай. Таныш кеше. Менә димәк, телгә битараф булмаган, татар теленә битараф булмаган кешеләр алынган дигән сүз инде бу очракта, әйме? Шулай безнең төп максатыбыз ул татар телен популярлаштыру. Чөнки Россиядә безнең мөмкинчелегебез бар. Россия хукукка килгәндә инде безнең суд утырышлары рус телендә һәм субъектларның үз телләрендә алып барылырга мөмкин. Шулай итеп Татарстанда безнең ул татар теле. Без гражданнарга шуны әйтеп аларга җиткерәсебез килә. Аларның шундый усуллары бар икән. Шундый хукуклары бар икән, әйме? Һәм шуннан да теге тел байлыгын арттыру. Без митәле күбесенчә теге алма сүзләрне без яңадан калькалаушында гына тәрҗемә итәбез, булганда булмаганда инде русча гына кулланабыз ул сүзләрне. Постанавление дип кенә җибәрәбез, әйме, карарны мәсәлән, әйме, суд карары дигән сүзне, хөкемдар мәсәлән, шул ук судья, әйме, гади сүзләрне дә без күбесрәктә инде элементар сүзләрне дә белмибез дип әйтмәкче булам. Һәм азагында инде тамашачыларның бу тапшыруны кайчан карый алу мөмкинлеген дә ачыклап китсәк иде. Бу тапшыруыбыз безнең Россия бер каналында ноябрьнең 2нче яртысында дүшәмбе көненнән башлап күрсәтеләчәк. Атнага бер тапшыру күрсәтеләчәк. Һәр дүшәмбе һәм ГТРКның официаль сайтында да, махсус сайтында безнең, әйме? Социаль челтәрдә дә карап булачакмы? Чөнки яшьләрнең күбесе хәбит социаль челтәрләрдә утыралар. Без безнең социаль челтәрләренә дә куячакбыз. Ул инде YouTube каналлар, ВКонтакте, Facebook, барлык социаль челтәрләрдә карап булачак. Кызлар, студиягә килү өчен бик зур рәхмәт. Рольләрегезне яхшы үтәп чыгырсыз дип уйлыйм һәм гомумән сез безнең телевизион йолдызларга әйләнерсез дигән теләктә калам. Рәхмәт, бик зур сезгә. Рәхмәт. Сау булыгыз.